Ел жыры 2023-24 тантанасы әйтеп кеткәнебезчә бик үзенчәлекле номерларга, дуэтларга, хәтта триоларга бай булып чыкты. Сезнең каршыгызда легендар ан төркеме һәм инде Сашида Игебаевалар бүген шундый матур трио башкардылар. Гомумән бу трионың туган көне, туган мизгеле, идея авторы кем булды, кашан булды бу? Бұл болды 2 ел элек. Оның авторы Сажида. Сажида, сіз тәкъдим ясадыгыз ан төркеменә бергә матур иҗат җимеше әйдәгез әле тудырыйк дипме? Ул 2020 елы иде. Һәм монда мин юлдаш йыры конкурсында катнаштым. Һәм ан төркеме менән сыгыш яһарга булдык. Әмма ләкин дөньяда эпидемиялар булды һәм был номер был номерді эшләмәнек. Адак инде бергә ядырылган йырды сыгарга булдык. Кыенмы егетләр белән эшләү, Сажида? Юк. Ан төркеме менән миңа эшләү бик рәхәт. Бик рәхәт. Чөнки олар мине шундай принцесса һәм итеп алып йөриләр.